Яңа Шабаксар шәһәрендәге бердән бер мәчет ул әле мөселманнарның гыйбадәт кылу урыны түгел. Ул бирдә яшәүче татарларның милли мәдәни йолаларын уздыру, һәр төрле гамәли конференциялар уздыру урынына да әйләнде. Менә бүгенге чарада нәкъ шуларның берсе. Әлеге мәчет каршында татар милли мәдәни автономиясе, хатын-кызларның ак калфак оешмасы эшләп тора. Күптән түгел генә бөтен Россия татар гаиләсе фондының да җирле бүлекчәсе теркәлде. Бүген биредә зак еллар шәһәрдә гомер итеп матур тормыш юлы узган юбилейлы гаиләләрне котлау тантанасы бара. 45, 50, 55 һәм 60 ел бергә гомер итүче парларның туй көннәре бөтен Россия ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының Яңа Шабаксар шәһәр бүлекчәсе тарафыннан теркәлә. Бүген монда чакырылган һәр гаилә дә шәһәр татар милли мәдәни автономиясенең үрнәк татар гаиләсе дигән мактау китабына да кертелә. Безнең калабызда үрнәк гаиләләр күп, кемнәр торган 45 ел бергәләп 50 ел, 55, 60 ел и тагы да истәрәк. Ник дигәндә безнең калабызга 62 яшь булса да бу елгы көндә алар килгәннәр төрле төбәктән союзының төрле төбәгеннән и менә шушы тормышны алып барганнар алар бергә. Яңа Шабаксардагы бүгенге бәйрәмдә бөтен Россия татар гаиләсе фондының да җирле бүлекчәсе теркәлде. Бөтен Россия татар гаиләсе фондының бүлекләре артта бара. Бүлекләре бик актив эшлиләр. Менә Россия Федерациясының бик күп шәһәрләрендә эшләп киләләр. Иң актив эшләүчеләре Ульяновский өлкәсе, Башкортстанда бик актив эшлиләр, Чувашиядә бик актив эшлиләр 16 елдан бирле. Бүгенге татар гаиләсе бәйрәменә килгән һәр гаилә турында да заклап сөйләп була. Ярты гасыр бергә гомер итеп, 2 бала үстергән Миңлебану һәм Рифкат Зайнетдиновларның күңелендә яшьлек елларын искә төшереп сөйләрлек байтак кызыклы хатирәләр сакланып калган. Җегетләр бар иде, но минем Рифкат минем белән сөйләшә башлагач, ул бер җегетне дә җаныма китермәде. Туганнары белән мине саклап җирделәр. Әгәр кемдә булса башка җегет кисә, аны алар туганнар белән, дуслар белән җыйшып, теге малайны бирәләр дә кирәген. Мәктәптә укыгандык, анарга минем күзем төште. Шуннан соң бер кемгә дә карарга ничектер Ходай Тәгалә бирмәде. Үземнең җөрәгем бирмәде, яратып киңәш әйтеп яратышып алыштык. Рифкат абый хәрби диңгез флотында 3 ел хезмәт итә. Мәхәббәте шул чаклы кайнар була ки, бер отпускыга кайткач 1969 елда иләнеп тә китә. Хатлар язадыр инде. Хатлар. Ханым Зипәттә 2 көнгә бер язып тора иде. Мине ташласаң мин диңгезгә сикерәм диде, әгәр ташлап үзгә китсәң диде. Мордовиядә туып үскән Рәис абый белән Шыгырдан кызы Гөлфинур апа 1976 елда никах укытып гаилә корып җибәрәләр. Тәүге тапкыр яратам дигән сүзне әйткән көнен Рәис абый әлдә хәтерли. Мин хәтерлим, менә ниде авылда Шыгырданда әттем. Үзенә шуннан без нитеп киттек. Нәдән сине яратам, давай бергә нитек. Җегетләрем көбейде, но алып китте. Шустрый татар. Мин бер нәрсәсен дә кайгырмадым. Бөтен нәрсәне рейс тапты, рейс ашатты, рейс дисәң инде ул янында бик простой малай, Мордовия җегете. Нормально мен никаяс бик яхшы тордык. Бәйрәмдә катнашкан юбилярларны котларга аларның күп санлы балалар, оныклары да килгән. Зур тормыш юл узып, бер-берсенә карата булган мәхәббәтне генә түгел, хөрмәт һәм ихтирамны да саклап кала алган гаиләләрнең яшьләргә әйтер киңәшләре дә бар. 52 елда төрле вакытлар булгандыр. Ул миңа бик каты зур терәк булды. Әлхәмдүлиллаһ шөкер, но 52 елда да береңә-берең җул бирергә кирәк, особенно кыскатын, сабыррак булырга кирәк. Әлеге дә баягы сыңар күз белән генә карарга кирәк. Вот, мактарга да кирәк ир кешене бик. Менә шулай, 2 балабыз. Балаларыбыз да әлхәмдүлиллаһ шөкер шундый тәртиплеләр. Шулай яшәп ятабыз. Чуаштан мөселманнарының диния назарәте рәисе Мансур хәзрәт белдергәнчә, малай кызларга кече яшьтән үк матур үгет нәсихәт, акыллы киңәшләр биреп тәрбияләгәнгә күрә, татар гаиләләрендә аерылышулар да аз. Һәрбер гаилә кырган вакытында үзенең милләте һәм дине хакында кайгыртырга тиешле. Чөнки катнаш гаиләләр арасында без күз алдында тотабыз, милләтләре белән төрле булып, дине бер булган халык төзегән гаилә аларның киләчәге дәвамлы. Кай вакытта милләте башка һәм дине башка булган гаиләләр арасында статистика билгеләүләренә карата таркалулар күп бара. Шуннарга күрә без бер халык өстеннән икенче халыкны яхшы дип күрсәтү түгел, әмма
үзебезнең динебез, үзебезнең мәдәниятебез һәм телебез булганга, һәм гырыф-гадәтләребез булганга күрә һәрбер гаилә коручы яшьләр дә кайгыртырга тиешле бу хакта. Әлбәттә, әби-бабайлардан калган матур гырыф-гадәтләрен саклаган үрнәк гаиләләрнең тормыш тәҗрибәсен, аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәте хакында яшьләргә җиткерү һәрберебезнең дә уртак бурычы булырга тиеш. Ульяновскан, Рамис Сафин, Татарлар.